Артта калды безнең хәвеф-хәтәр кышы. Яр кояшы булып балкый сөенеп җәй. Башыбызга элдек тә без җиңү таҗын тутыгырга астык кием-коралларны. Әйләнәбез өйрәтелгән эттәй көйгә, ярамакчы булып туташ-ханымнарга. Тик ят миңа мондый сарай мәрәкәсе. Гадәтсез бер уен кебек бу биюләр. Дорфамын мин, кылана да белмим алай биюләргә дәшкән булып туташларны. Каһәрләнгән табигатьтән имгәтелгән, шыксыз кисеп, өлгеләрсез тегелгән мин. Вакытыннан алда җиргә күтәрелгән шундый шыксыз, котсыз бәндә итеп кимсеткәндәй этләр кала хәтта эреп. Ярый. Имин көннәр рәхәтенә сөенүдән алай сөйләнүче була алмасам, шат көннәргә нәфрәт уты китерүче явыз булып әверелергә ниятлим. Мин. Гомеремне мин уенга куйдым. Үзем исән чакта бу уеннан чыгасым юк.